Muhtaram газиз дин кардәшләр, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә менә беренче Адәм алейхиссаламнан алып кыямәт көнгә кадәр инде безнең сөекле пәйгамбәрбез ул соңгы пәйгамбәр була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә кадәр Аллаһ Тәгалә җир йөзенә, җир шарына кешеләргә дә, җиннәргә дә тәрбиячеләр үрнәк буларак пәйгамбәрләр җибәргән булган. Аларның саны Аллаһ Тәгалә үзе белүче, күпме пәйгамбәр. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә һәрбер пәйгамбәргә ничек бу дөньяда яшәргә, ничек Аллаһ Тәгаләгә ышанырга шәригатьләр биреп, һәрбер кавымга, һәрбер милләткә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәр җибәрә һәм шушы пәйгамбәрләр халыкка Аллаһ Тәгалә турында гыйлемне, иман турында менә шушы әйберләрне аңлатып, кешеләр җәһәннәмгә эләкмәсен дип туры юлга күндерүчеләр булган. Шуның берсе бер пәйгамбәр турында бүгенге җомга вәгазьләребездә, җомга хутбәдә инде сүз алып барылыр. Ул пәйгамбәр белән, аның исеме белән нәрсә бәйле? Аның исеме белән иң беренче Кәгъбәтулла төзү. Кәгъбәтулланы төзү менә шушы вакыйга аның исеме белән бәйле. Аның исеме белән бәйле шулай ук һәр елны һәрбер кеше корбан чалу. Шулай ук шушы пәйгамбәр белән шуның исеме белән бәйле. Шул пәйгамбәр белән бәйле булган вакыйга ул да булса бер мөгъҗиза, бер дә зыян китермәгән ут турында, учак турында. Шулай ук аның исеме белән бәйле. Кыяшка һәм айга төрле сынымларга табынмаска дип, шулай ук шул исем белән бәйле. Ул пәйгамбәр Коръәндә 69 тапкыр искә алына һәм ул пәйгамбәр исеме белән аерым бер сүрә бар. Ул пәйгамбәрнең исеме Ибраһим алейхиссалам. Ибраһим алейхиссалам ул гарәпләрнең дә, еврейларның да бабасы дип әйтсәм була. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә җәмәгать аны бик нык сынады, Ибраһим алейхиссалам. Аның сынауларын саный башласак, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә язмасын, Аллаһ Тәгалә күрсәтмәсен һәр кайсыбызга, Аллаһ Тәгалә аңа бик авыр имтихан бирә. Кичкенә чактан ук картайганча кадәр. Һәрбер менә период дип әйтәбез, Аллаһ Тәгалә аңа төрле сынаулар җибәрә. Һәм менә шушы сынаулар турында бүген сүз булачак. Аның иң беренче сынавы, бәлки аның сынаулары күбрәк тә булгандыр җәмәгать. Шул Коръәндә искә алынган һәм мәшһүр вакыйгалар белән бәйле генә сынауларны санап инде искә алырбыз. Аның беренче сынавы була үзенең родной әтисе. Аллаһ Тәгалә аны атасы белән сынады. Белгәнебезчә, Ибраһим алейхиссаламның әтисе иман китермәде һәм ул Аллаһ Тәгаләгә ышанмыйча шулай ук шушы дөнья белән саубулашты. Ибраһим алейхиссалам үзенең әтисен бик нык яраткан булган. Сөйләшкәндә, дин турында аңлатканда, ул аңа матур итеп "Эй әтием" дип эндәшкән булган. "Эй әтием" дип. Әти түгел, исеме белән түгел, әтиен менә шулай үзенең атасын яратып, хөрмәт итеп, йомшак кына дингә өндәгән булган. Мәсәлән, бер аятта, Мәрьям сүрәсенең 42-нче аятында Ибраһим алейхиссаламның сүзләре: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, из қала ли абихи. Ул үзенең әтисенә әйтте: "Я абати, эй әтием", йомшаклык белән әйтә. "Лима таъбуду ма ла ясма". "Лима таъбуду ма ла ясма ва ла юбсир". Ибраһим алейхиссалам үзенең әтисенә әйтте: "Я әтием, нишләп дисең? Синең дугаларыңны ишетмәгән һәм синең баш июләреңне күрмәгән нәрсәләргә табынасың. Лима таъбуду ман ла ясма ва ла юбсир". Ул синең сәҗдә кылганы күрмәй, ягъни сынымнар яслаган, сынымнар агачтанмы, таштанмы, һәм алар синең дуганы ишетмәй.
وَلَا يُغْنِيَ عَنْكَ شَيْئًا һәм алар сине бер нәрсәдән коткара алмый. Ул әйберләр, син табынган нәрсәләр, алар сине бер нәрсәдән коткара алмый. Нишләп син аларга табынасың? Ләкин белгәнебезчә, аның әтисе үзенең улы чакырган юлына басмады. Ахырда аның берничә аятлары бар. Соңгы аятлары инде шул кыссаны. Ул әйтә: "Улым ди, мине калдыр, мине калдыр." Ул аны бик ачу иттереп әйтә Коръәндә, ачу хисләр белән: "Мине калдыр, әллә син мин ышанган пытларыма ышанмыйсыңмы әллә?" дип, "Мине калдыр, иначе мин сиңа ташлар атып, сине куармын" дип әйтә. Ягъни шундый авыр сүзләр әйтеп, Ибраһим алейхиссалам аңа бер нинди дә начар сүз әйтмичә, "Сәламун алейка" дип әйтте. "Әссәлам сиңа әйтим" дип әйтте. Тәрҗемә итсәк булай. Ягъни матур итеп кенә Ибраһим алейхиссалам аны белән саубуллашты. Үзенең родной әтисе белән. Һәм белгәнебезчә, кем Аллаһ Тәгаләгә ышанмый, аның урыны җәһәннәм була инде. Шуңа күрә Ибраһим алейхиссаламның менә беренче сынавы аны үстергән, аны тәрбияләгән әтисе. Беренче сынавы. Бик авыр булгандыр аңа. Икенче сынавы җәмәгать, ул яшәгән халык. Ул яшәгән шәһәрме, авылмы? Ул яшәгән халык җәмәгать. Алар нишләттеләр аны? Кыскача әйтсәк, учак ягып, аны утка ташладылар, утка аттылар аны. Халкы да бик кире иде, аның яшәгән халкы да бик һәр вакыт Ибраһим алейхиссалам кичкенә чактан үзенең халкын Аллаһ Тәгаләгә ышаныгыз, бердән-бер Аллаһка, бу айларга табынмагыз, кояшларга табынмагыз, йолдызларга табынмагыз, үзегез ясаган, таштан ясаган, агачтан әйберләрдән ышанмагыз. Фақат Аллаһ Тәгаләгә бар. Аллаһ Тәгалә бер. Ләкин аның халкы иман китермәделәр һәм һаман үзләренең ясалма агачтан шушы нәрсәләргә табынган булганнар. Һәм бу кыйссаның нәтиҗәсе алар нишләделәр? Бер көнне менә ул яшәгән җирдә аларның ниндидер бәйрәмнәре булган, шул бөтен халык үзенең менә шушы ширик нәрсәләре белән, элемтәләре белән булган бәйрәмгә чыгып инде. Әйдә, Ибраһим, син дә безнең белән бар дип әйтәләр. Ибраһим алейхиссалам әйтә: "Юк, мин авырыйм, бармыйм сезнең белән." Ул калды. Һәм аларның бер урында җыелып, шул гыйбадәтханәләр дип әйтәбез, шунда җыелган пытларны кереп, кулына көрәк тотыпмы, таяк тотыпмы, бөтен агачтан, таштан эшләнгән пытларны ватып бетерә. Ләкин уртада басып торган зурысына тими. Иң зурысы калдыра да, шул таяк белән бәреп аткан пытларның таягын бәйләп, шуңа элеп куя. Берсен калдыра да, кайтып китә. Моның халкы кире кайта да, керәләр, бөтен нәрсә җимерелгән. Буларның иң беренче, әлбәттә, Ибраһим алейхиссалам искә төшә. Ибраһим, моны чакыралар, әллә син моны эшләдеңме дип? Юк. Менә, моннан сорагыз. Зурысыннан сорагыз, зурысы эшләде. Булар инде аңладылар үзләренең ялган юлда икән, һәм аларның арасында инде бик теге телле кеше нәрсә әйтә, учак ягып, бәлки бу сүзләре патша сүзләре булган, ялгышмасам, учак ягып, үзегезнең пытларыгызны коткарыгыз дип, моны нигә аталар инде, утка аталар инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аны калдырмый, ташламый. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә утка менә шундый бөтен халык уйлап карагыз, бөтен син яшәгән, сиңа каршы бөтен халык чыкты. Ярый сиңа яшәгән шәһәрдә сиңа бер генә кеше каршы чыкса, монда бөтен кеше, күрше, бүтән урамдагы кешеләр сиңа дошманга кебек карыйлар. Авыл уртасында бер зур учак ягып, син тотып, шунда катапульта ясап, сине шунда аталар. Ибраһим алейхиссалам, аның бер дуасы бар: "Хасбиаллаху ва ни'мал вакил." Авыр вакытта һәр вакыт шуны укырга кирәк. Шул дуаны укыйды. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аны исән калдыра. Һәм Аллаһ Тәгалә иң беренче әмер итә утка: "Я ут, кун барда ва салама." Ибраһимга салкынлык бул һәм тынычлык бул. Утка әмер итә һәм ул Ибраһим алейхиссалам исән кала.
Менә Аллаһ Тәала аны халык белән сынады. Ягъни җәмгыять белән. Сиңа бөтен кеше каршы чыкты. Ул аны үтәде. Өченче сынавы ил башлыгы булган Нәмруд исемле бик тәкәббер һәм Нәмруд белгәнебезчә шулай ук бик каршы чыкты. Аның өндәвенә Ибрахим алейхиссалам шулай ук бик тырыша аңа да дәгъват ясады. Аның белән дә сөйләште, аның да дингә өндәде. Бик күп аятлар килә аларның сөйләшүләре турында. Ләкин ахыргы сүзләре нәрсә булды? Алар бергә утырып сөйләшкәндә Ибрахим алейхиссалам әйтте: "Синең менә шушы кояшың да, кояш ниләр, ай, йолдызлар, ясаган путлар, алар сөйләшмиләр. Алар сине ишетмиләр. Аллаһ субханаху ва тәгалә генә җан бирүче, һәм Аллаһ субханаху ва тәгалә шушы җанны алучы." Һәм Нәмруд әйтә: "Соң мин дә бит теләгән кешене исән калдыра алам. Теләгән кешенең җанын да үтерәм. Ягъни теләгән кешене үз җәзасына тартып мин җаннарын да алам ди, теләгән кешеләрне мин дә исән калдыра алам" дип әйтә. Ягъни мин дә шул ук бит инде. Ибрахим алейхиссалам әйтә: "Аллаһ субханаху ва тәгалә кояшны көн чыгаштан чыгара. Син дә чыгарып кара, алайса. Кояшны көн чыгаштан чыгарып кара." Һәм Нәмруд әйтә: "Ярар, Ибрахим, үзеңнең гаскәреңне җыйда, иртәгә очрашабыз. Үзеңнең гаскәреңне җыйда, иртәгә сугышка чыгабыз." Аллаһ субханаху ва тәгалә менә кояшны, бөтен күкне каплый торган капларлык зур бер болыт ширки җибәрә. Һәм Нәмрудның гаскәреннән сөякләр генә кала. Шушы ширки бөтен гаскәрен ашап бетерә. Һәм бер ширки Нәмрудның борынына кирип, борын аркылы баш миен ашый башлый. Һәм ул менә шушы авыртудан түзмәйчә, менә шушы авыру әзрәк кимесен дип, аңа беләсезме нәрсә булышадыр. Кулына зур кувалда тотып, башына үз-үзенә башына сугадыр. Шул авырту ширки шушы баш миен ашаган авыртуны әзрәк басылсын дип, үзенә башына сугадыр һәм шуның белән дә ул үлеп китте. Яни Аллаһ Тәгалә менә бер ширки белән генә кешене без көчле дибез, бер ширки ничек менә шундый ил башлыгын бетерде. Һәм ул шулай үлеп китте. Менә бу җәмәгать өченче сынавы ул ил башлыгы. Менә ярый, әгәр дә синең гаиләңә сиңа каршы чыгалар, бер карасаң. Мәсәлән, әтиең синең дингә, синең мөселман булуына, мәсәлән, синең әтиең каршы килсә, әниең каршы килсә, ул бер хәл. Әгәр дә синең мөселман булуына бөтен авыл каршы чыкса, ул икенче хәл. Әгәр дә синең мөселман булуына ил башлыгы чыкса, һәм ил башлыгы белән бәйле бөтен шушы аппарат чыкса, сиңа каршы, ул бөтенләй бүтән хәл. Бөтен яктан сине кысалар. Бөтен органнар сине кысалар. Ләкин Ибрахим алейхиссалам шушы сынауны узды. Дүртенче сынау җәмәгать Ибрахим алейхиссалам ул яшәгән менә шушы җирдә кырылык һәм ачлык аны һәм аның хатынын Сара белгәнебезчә инде кая китәргә мәҗбүр итте, Мисыр җирләренә китәргә мәҗбүр итте. Yani bir kırılık buldu, bir açlık buldu. Hem o özünün hatının alıp, alar kiteler Mısır'a, Egipet'e kiteler. Hem nerse bulanda Mısır'ın padşası nerse işleydi bilirsiniz? Mısır'ın padşası Sara'nın maturluğunu görüp nerse işley hatının özüne alarga tileyindi. Bir şiber, bir matur bola Mısır'ın padşası bunu görüp ayta kim ol senin Kur'an'da bu kıssa iske alına. Аны ахырда нәрсә була? Аллаһ Тәгалә аларны саклый, аны хатынын да һәм Мисырның башлыгы инде буларга бүләк итә бер кылбикә исеме Хаҗар була. Һәм булар үзенә шунда теге шушы Мисыр җиреннән теге хуҗа белән уртак тел таба алмагач инде буларга шулай китәргә туры килә. Сара белән белгәнебезчә аларның балалары әлегә булмый. Бу 5-нче сынавы
Алла Субханаху ва Тәғала бұларға бала бермей. Мисырдан киткәч, 20 ел Филистин җирләренә урнашкач, яши башлагач, моның хатыны Сара Ибрахим алейхиссаламга әйтә: "Син Хаҗәрне хатынлыкка ал. Иншалла, Аллаһ Тәгалә сезгә бала бирер. Хаҗәрне үзеңә хатынлыкка ал, Аллаһ Тәгалә сиңа нәсел бирәчәк." Менә бу бала булмау сынавы, 5нче сынавы. Бик авыр. Бала озак еллар көткән буе гаилә генә, ата-ана, алар гына аны беләләр, алар гына аны аңлыйлар. Монда Ибрахим алейхиссалам бер нинди дә талак турында әйтмәде. Үзенең хатынын бер нинди дә авыр сүз әйтмәде, һәм хатыны да аңа шулай бер нинди сүз әйтмәде. Балалары булмады. Сабыр булдылар. Аллаһның тәкъдиренә риза булдылар. Бер нәрсә әйтмәделәр. Зарланмыйча яшәгәннәр. Менә бу бала булмау сынавы. 6нчы сынавы, бу 5нче сынауның нәтиҗәсе. Хаҗәр балага узгач, баласы тугач, Ибрахим алейхиссаламның хатыны Сара нәрсә эшли башлады? Көнләшә башлады. Һәм нәрсә әйтте? Ибрахим алейхиссаламга үзендә һәм үз баланы Жырак җиргә алып кит. Ягъни Хаҗәрдә күрәсе килми монда, һәм аның баласын да монда күрәсе килми дип, буларны алып кит дип. Ибрахим алейхиссалам үзенең озак еллар буе көткән инде бала белән саубуллашырга туры килә хәзер. Ул аңа таләп итте, алып кит аларны. Һәм ярый әле ул аларны берәр нинди кешеләр яшәгән, берәр нинди цивилизация булган, йортлар булган, ризыклар булган, әзер базарлар, күршеләр булган җиргә илтеп куйса, ул бит аны илтә бер кеше дә, бер җан иясе дә яшәмәгән, бер кош очмаган, хайван яшәмәгән, бер киләчәк Мәккә, Кәгъбәтулла булган җирләргә аларны илтеп куя. Берсе дә булмаянда. Берсе дә яшәмәянда. Шундый җиргә менә бу сынау була аның өчен. Ул аларны Аллаһ Тәгаләгә тапшыра, һәм Аллаһ Тәгалә генә ризык бирүче дип, Аллаһ Тәгалә ташламас дип, Хаҗәрдә шушы сүзләрне әйтә, һәм Ибрахим алейхиссалам да шулай тәвәккәлләнеп аларны шунда калдыра. 6нчы сынау була бу җәмәгать, һәм 7нче сынау җәмәгать нәрсә була? Ул шушы аның Исмәгыйль дигән баласы белән бәйле. Ул һәр елны чаватыран корбан бәйрәменә багышланган иде. Менә аларны шул Мәккә җирләренә Хаҗәр белән шунда урнаштыргач инде, Зәмзәм кыйысы барлыкка килгәч, шул Зәмзәм кыйысы янына әзрәк шәһәр урнашкач, баласы Исмәгыйль әтисенә ярдәм итәрлек возрастка җиткәч, яшькә җиткәч инде, Аллаһ Тәгалә аны менә соңгы сынау белән сыный, үзенең улыңны син корбан чалырга тиешсең дип. Авыр сынау, аны бу кыйссаны ишеткәнегез бар. Ибрахим алейхиссалам икеләнмичә ярар дип, үзенең улын Исмәгыйльне алып инде, аннан да сорап, аның фикерен. Менә шулай, ул бит карт бабай була шул вакытта, уйлап карагыз, карт була бит ул. Һаман Аллаһ Тәгалә аны менә шулай сынады. Менә җәмәгать, бу бер пәйгамбәрнең сынаулары. Шуңа күрә безгә кайчан авыр булса, ниндидер безнең белән проблем килеп чыкса, хәтта бу Ибрахим алейхиссаламның проблемаларын искә төшерергә кирәк. Ничек аны Аллаһ Тәгалә сынады. Кудылар да аны, үтәргә дә теләделәр. Әтисе дә үзенең улыннан баш тартты. Халкы да аңа каршы чыкты. Ничек җыклаган микән, ничек яшәгән микән, куркып яшәгән микән. Баласы, хатыны нитә башта, тегендә, монда, тегесе, монысы бик авыр булган. Әмма без беләбез, Аллаһ Тәгалә яраткан бәндәләргә менә шундый авыр сынаулар бирә. Авыр сынаулар. Бөек кешегә бөек сынаулар була. Бөек кешеләргә бөек сынаулар була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә
Аллаһы Тәгалә безгә авыр сынаулар бирмәсә иде, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә безнең кылган гамәлләребезне кабуллаудан әйләсә иде, менә шундый гыйбрәтле пәйгамбәрләр тарихларын укып үзебезгә өйрәнергә һәм безгә дә шулай сабыр итеп яшәргә Аллаһ насыйп әйләсә иде. Баракаллаху лана ва лакум фи Кур'анил азим ва нафa'на ва iyyakum bil ayati ва zikril hakim. إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.